Аңа Кырлай мәктәбендә татар теле һәм әдәбият укытучысы Фигалиева Илмира була. Бүген менә бәйрәмгә ярмаркага төрле вареньялар җыеп алып килдем. Күркә вареньясы, карлыган, кура җиләге, җир җиләге, шие вареньялары алып килдем. Менә монда инде бусы Иван шәйе белән кызыксынучылар бик күп булды. Менә бүген мин аны алып килдем монда. Аны җыябыз инде без июнь аенда. Һәм аннан җыйганнан соң морозильникка салып әзрәк котырабыз. Һәм шуннан котканнан соң чыгарабыз мисаровка аркылы. Мисаровка аркылы чыгарганнан соң әле бер сутка буе аны таратып, өстенә югыш сөлгезде каплап, шулай дип әшетәбез. Һәм аны 1-2 сәгатьләп, 3 сәгатьләп духовкада куеп киптерәбез. Бик тәмле, хуш исле. Илмира ханым, күпмегә сатасыз менә шушы банканы? Бу 200 граммында 200 грамм, бу 200 сумнан сатабыз.